22 декабрь энергетиклар күні Шулуңайдан Зайгырысында тантаналы шара узды. Жиылышта район башлыгы Рызык Кәримов, Татэнерго акционерлык җәмгыяте генераль директорының стратегик үсеш буенча урынбасары Рим Галиәхмәтов катнашты. Беренче булып Зайгырысы директоры Дмитрий Прохоров узып баручы елга йомгак ясады. Җитештерү күрсәткечләре буенча безнең өчен уңышлы ел булуын билгеләп үтәргә кирәк, диде ул. Основным определяющим фактором роста выработки явилась высокая цена на рынке электроэнергии и относительно невысокий рост стоимости нашего основного ресурса, потребляемого природного газа. Видим, что финансовый результат более чем в 2 раза опережает предыдущий 2020 год. Район башлыгы үз чыгышында энергетикларны гамәлгә ашырылучы күләмле эшләрнең барышы алда торучы бурычлар белән таныштырды. Шәһәрне электр энергиясе, җылылык белән тәэмин итүдә өзеклекләргә юл куелмаган өчен коллективка рәхмәт белдерде. От вашей работы зависит жизнедеятельность всех других отраслей экономики и комфорт, тепло и свет в домах множества людей. От чистого сердца поздравляю вас с Днем энергетика. Рызык Кәримов Зайгырысы директоры Дмитрий Прохоровка яңа энергоблок төзелешен раслаучы рөхсәт кагазын тапшырды. Биредә эшләүчеләр илнең энергетика базарында лаеклы урын тоту белән бергә районның социаль-икътисади үсешенә дә зур өлеш кертәләр. Бүген барысының да хезмәте югары бәяләнде. Күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен аларга рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.